Хәерле, тыныч көннәр сезгә. Татарча онлайн мәктәптә әдәбият фәненең практик дәресен башлыйбыз. Беренче сорау. Әдәби әсәргә анализ ясаганда кулланыла торган төп 6 элементны санагыз. Әйе, бу тема, проблема, идея, сюжет, композиция, конфликт. 5-нче сыйныфта өйрәнелгәннәрне искә төшереп, Фатих Әмирханның Нәҗип хикәясендәге тема, идея, проблеманы билгеләгез. Әйдәгез, әдәби терминнарны искә төшерик әле. Тема. Әсәр нәрсә турында дигән сорауга җавап бирә. Проблема. Автор нинди мәсьәлә күтәрә. Идея. Автор нәрсә әйтергә тели. Эпик әсәрне анализлау төп вакыйгаларны һәм сюжетны күзәтүдән башлана. Фатих Әмирханның Нәҗип хикәясендә 3 вакыйга турында сөйләнелә. Беренче вакыйга Гомәрнең акыллы, булдыклы малай булуы турында сөйләүдән башлана. Ул үз эшенә мондый өлешләргә дә аерыла. Гомәр белән Нәҗип атлы уенын уйныйлар. Апасы Гомәрне кура уйнарга чакыра. Үзе чакырмаганга Нәҗипнең бик ачуы килә. Гомәр Мәрфуга апасы янына кирип китә. Нәҗип моңа бик үпкәли, тәртипсезләнә башлый. Икенче вакыйгада Нәҗип үзен күрсәтү, күрше Мәрфуга апа алдында аклану өчен ул түбәгә дә менә, кыйма астында да бер аякта басып тора. Алга таба балчыктан әвәләп аның рәсемен дә ясый. Әмма буларның берсе дә уңай нәтиҗә бирми. Нәҗип тагын хурлана, елый башлый. Өченче вакыйга бераз вакыт үткәч, яз көне була. Нәҗип кыш буе рәсем дәресләр ала. Яз көне абыйсы белән кимә кызып уйнаганда, апасы Нәҗипне өйгә чакыра. Уеннан аерыласы килмәсә дә, ул Мәрфуга апа чакыргач, өйгә кирип, чәчәк рәсемен ясый. Рәсем чыннан да бик матур килеп чыга. Аны мактыйлар, рәхмәт әйтәләр. Нәҗипнең дә күңеле күтәрелә, ул бик шатлана. Сюжет сызыгындагы каршылык теманы табырга ярдәм итә. Димәк, әсәр Нәҗипнең башкалар алдында үзен кирәкле, файдалы кеше итеп күрсәтәсе килүе турында. Сюжет һәм вакыйгаларны ачыклау проблеманы билгеләргә дә ярдәм итә. Нәҗип хикәясендәге каршылыклар мондый проблемаларны ача. Балаларны бер-берсе белән чагыштыруның зарары. Көнчелекнең үпкәләү, үч алу, ярсу кебек начар гадәтләргә китерүе. Нәҗипне рәсем ясарга чакыру конфликтны юкка чыгара. Нәҗипкә монда көнләшергә бернинди дә урын калмый. Әмма конфликтка нокта куелу, проблеманың хәл ителүе аша автор әйтергә теләгән фикер, ягъни идея табыла. Башкалар алдында үзеңне кирәкле, файдалы итеп тояр, күрер өчен һөнәрле булырга кирәк. Чыннан да, мәкалдә әйтелгәнчә, һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә. Ә яраткан хезмәтең булу, ул зур бәхет. Илгә көнгә яраклы, гаиләгезгә, туганнарыгызга кирәкле, кадерле кешеләр булып яшәгез. Һәр яхшы ниятле эшләрегездә уңышлар телим. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.